Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. 21 февраль халыкара туган тел көне. Хөрмәтле тамашачылар, без сезне әлеге бәйрәм белән тәбриклибез. Милләт яшәешендә туган тел иң мөһим урыннарның берсен алып тора. Безнең туган тел ул татар теле. Кадерлик, саклык. Бүген безнең программада Бүтән дөнья татар конгрессында Башкортстаннан килгән татар язучылары белән очраштылар. Татар язучылар, татар исеме аласы килә. Siz аны Башкортстанда яшәсәгез, бик тап яхшы аңларсыз. Сез безгә кирәк, без сезгә кирәк. Актүбә шәһәренең татар мәктәбенә 25 ел. Шундый милли дәресләр булу, ул сирәк күренеш. Балалар татарча аңлыйлар, татарча җавап бирәләр, сөйләшәләр. Чит мөхиттә туган телне ничек сакларга? Чиләбедән Хафизовлар гаиләсе мисалында. Онытыгыз урыс телен. Кайтып керәсезме, ишек ябыламы? Сез өйдәсез. Сөйләшегез, рәхәтләнеп татар телендә. Ульяновскида Борис Тарханов исемендәге татар үзешчән театрларының төбәк-ара фестивале. Менә синең каршыңда телек кебек тоналар. Нишләтәсең инде безне? Бүтән дөнья татар конгрессында Башкортстаннан килгән татар язучылары белән очрашу узды. Делегация 30-дан артык әдипне берләштерә. Анда танылган язучылар белән бер рәттән башлап язучылар да бар. Очрашу вакытында төрле фикерләр һәм сораулар яңгырады. Кайбер мәсьәләләргә ачыклык кертелде. Тулырак киләсе сюжетта. Уфа-Казан арасын барасы да барасы, дуслык юлын якын иткән татар-башкорт арасы. Шагыйрьләр булган җирдә шигырь яңгырамы калмый билгеле. Бүтән дөнья татар конгрессында бу көнне иҗат рухы хөкем сөрде. Башкортстанның Уфа, Стәрлетамак, Чакмагыш, Дүртөйле, Борай, Авыргазы, Илеш якларыннан бер төркем язучылар, шагыйрьләр, журналистлар килгән иде. Аралашып, фикерләшеп һәм билгеле бер эш юнәлешләрен билгеләп, кайбер мәсьәләләргә ачыклык кертеп, айрым бер гамле әңгәмә форматында оештырсак, ул бик дөрес булыр иде. Очрашуда Кызыл таң, Өмет, Тулпар газеталары журналистлары да бар иде. Гомумән Башкортстанда татар телендә 30-дан артык газета чыга. Ике республика язучылары һәр вакыт бәйләнештә. Рәсми мәсьәләләрне дә бергә хәл итәргә иде ди делегация башлыгы Альфред Дәүләтшин. Шушы мәсьәләне күтәрәсем килә. Татарстанның язучылар берлеге Башкортстанда татар телендә иҗат итүче язучыларыбызны, шагыйрьләребезне үзләренең берлеккә алу мәсьәләсе буенча бигрәк тә Башкортстанда язучылар берлегендә рәсми кергән язучылар, алар инде автоматик рәвештә Татарстан язучылар берлегенә керергә тиеш дип мин уйлыйм. Монда сез бара ниндидер bir kış olarak toplanı hakkında Tatar yazıcılar, Tatar ismi olası kile. Siz anı Başkırtstanda yaşasanız bik tap yaxşı anlarınız. Lakin bizge o isim kirek, bizge o kış verir. Siz bizge kirek, biz sizge kirek. Башкортстан Республикасының язучылар берлегендә 60-тан артык татар язучысы тора. Гомумән күрше республика татар әдәбиятына бик күп классик әдипләрне биргән төбәк. Галимҗан Ибраһимов, Наҗар Нәҗми кебек исемнәрне атауда җитәр иде. Роберт Миңнуллин турында заманында ике республиканы тоташтыручы күпер дип тә сөйләделәр. Хәзердә әдәбият мәйданында балкыган иҗатчылар шактый. 20 гасырның узагында Суфиян Сафван Уфа 20 гасыр башында да хәзердә шагыйрьләргә Афинадан да бай дип торган иде. Бүгенге көндә дә без Башкортстан татар әдәбиятына менә шундый дәрәҗәдә менә бүген килгән делегация шухатлы байлыгыбыз бар дип әйтәбез инде, әйме? Башкортстандагы татарларга Казан һәрвакыт мәркәз, Мәккә сымак. Без аермыйбыз. Ул Башкортстаннанмы, Татарстаннанмы, Чувашиядәнме, Ульян өлкәсеннәнме, Себердәнме? Безне аерга һәм бүлгәләргә тырышалар. Авыр заманнарда бигрәк тугандаш халыклар арасында менә шу ызгыш чыгудан сакланырга тиеш. Безнең татар милләте бар, башкорт милләте бар. Без инкар итмәйбез, безгә кешенеке кирәкми, без безнекен дә бирергә теләмәйбез. Шунысы аеруча мөһим. Татар кешесе кайда булса да иҗат белән тукталып калмый, җәмәгать эшләрендә дә теләп катнаша. Дүртөйле шәһәреннәнмен. Аккалфак бүлекчәсенең Әллүки халык фольклор җитәкчесемендә. Һәм инде шагыйрәмен. 13 китабым дөнья күрде. Без инде Туймазыда үткән җырлыгал фестиваль
конкурсында гран-при яулап, безгә Бөтен дөнья татар конгрессы безнең ансамбльгә милли күлмәкләр бүләк итте. Шуның өчен аларга бик зур рәхмәтлебез. Татарга Муса Җәлилне бүләк иткән февраль аенда каһарман шагыйрь һәм башка бөек шәхесләребез турында да сөйләштеләр. Мабит төрмәсенең шыксыз җиле тәрәз арасыннан моң үзләй. Хәлсез әсир көчкә генә атлап, яктылыктан серле сер күзләй. Әлбәттә, Башкортстаннан туган шәхесләр, мин инде хәзер язучылар турында гына әйтмим. Безнең каһарманнар да Муса Гареев, Шаймуратов, әлбәттә, Башкортстанга аларны күтәрәләр. Нинди генә юл белән булса да күтәрәләр. Ләкин менә Татарстанда да аларның исемнәре, мәсәлән, бүгенге көндә Муса Гареев исемен Татарстанда кайсыдыр урамга мәктәпкә нинди генә хатлар язылса да, ул берничә үтеп булмый. Шул Мәҗит Гафурине монда ничек кенә дисәләр дә Башкортстаннан күтәрәләр, ләкин менә Тукай урамында, Мөхәммәдия мәдрәсәсендә булган Токтаташ ремонт башлангач алынган һәм бүгенге көндә ул куелмады. Сезнең үзегездән дә активлык сорала. Без дә тырышырбыз. Монда безнең әле онытылып бирак торган күләгәдәге бер шәхесләребез бар. Мәсәлән, Сагид Рәмиевнең укуларын үткәрик дип мин хат яздым. Менә Юсуф әфәнде утыра. Ул аңардан үтенеп ул да язды. Нинди төрле сылтаулар табып, миңа үземә җавап бирделәр. Сараны үткәрергә безнең ниебез юк, мөмкинлегебез. Ул вакыттан да инде китапханәчеләр җыелышы була. Китапханәчеләр җыелышы булгач, шунда Сагид Рәмиевне үткәреп җибәрү бик җиңел иде. Күрше республикада яшәүче каләм тибрәтүче милләттәшләребезнең язмаларын бастырып чыгару мәсьәләсе дә күтәрелде. Җавап бер: кайда яшәүгә карамастан, беркемне дә аеру юк. Бик күп Башкортстан авторларының әсәрләрен үзебездә бастырабыз. Мин менә мәсәлән сөйнә бастырдым Фәрит Сатқалинның Кызыл таңның карак шагыйре, Кызыл таңның карак 25 прозаига дигән әйберләрне. Ул безнекеләргә дә файдалы, сезнекеләргә дә файдалы өчен яшәреп торасы юк. Кайбер башкорт булып йөргән кешеләрнең чынлыкта, асылда татар икәнлеген ачып салыр өчен. Һәм biz şairlərə də qulluq bирәбез. Берничә авторны берләштергән китапларны альманахлар чыгара башладык. Анда да безнең Башкортстан авторлары шактыйлар кирип бара. Һәммәсе дә бәйнәдә акчара шуңа. Башкортстанда инде безнең ел сайын китап бастыру өчен бирелә. Илдә миллион сум акча. Бездә бу бирелә 3 мәртәбә кимрәк. Тәнкыйтьне үз-үзеңнән башларга кирәк. Менә дуслык юллары, туганлык юллары булган кебек, аңлашу юллары да күп. Күп мәсьәләләр күнүзәккә китереп куймыйча шишелмиләр. Без Башкортстанда башкортча да, татарча да, башка телләрдә дә язабыз. Әмма ләкин күңел ихтыяҗы һәр кешенең үз милли тойгылары була. Алар бар нәрсәдән дә өстен. Мондый ачык сөйләшүләр әле булганы юк иде. Һәр татар кешесе татар телендә иҗат итүче кадерле. Кайда яшәсәк тә без бер халык, димәк бердән булу мөһим. Мондый очрашуларның төп максаты да шул. Эльвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Актүбә шәһәренең татар башкорт мәктәбе үзенең 25 еллыгын билгеләп үтте. 1999 елда ачылган мәктәп Муса Җәлилнең крәштәше Гайнан Кырмашев исемен йөртә. Сугыш алдыннан ул Актүбәдә беренче татар мәктәбе директоры була. Бүген уку йорты укучыларны кабул итүне дәвам итә. Алар татар теле буенча халыкара конкурсларда һәм олимпиадаларда да бик яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Мәктәпнең юбилеена багышланган ачык дәрестә Әдилә Төхбәтова да катнашты. Туган телен югалтып, аның белән бергә халык үз халкының рухи байлыгын да югалта. Шуңа күрә Актүбә өлкәсенең Шатлык татар-башкорт этномәдәни берләшмәсе 1999 елда туган телне, тарихны һәм мәдәниятне өйрәнү буенча якшәмбе мәктәбе ача. Әлеге белем йорты Гайнан Кырмашев исемен йөртә. Күп рәхмәтләремне әйтәсем килә. Әти-әниләргә, әби-бабайларына. Алар менә үз балаларын якшәмбе көне менә монда алып киләләр безнең үзәккә. Татар телен өйрәнсеннәр дип алып киләләр. Менә без хәзер сезне белән безнең кунакларыбызга әйтеп күрсәтәбез. Нинди телдә кемләр ничек сөйләшә, шулаймы?
Дәресләр мәктәптә һәр якшәмбе көне уза. Уку елы дәвамында укучыларның ата-аналары өчен ачык дәресләр үткәрелә. Дәрес барышында ата-аналар һәм башка катнашучылар укучыларның нинди нәтиҗәләргә ирешкәннәрен күрә ала. Бүген без мәктәпнең 25 еллыгына багышланган интегратив дәреснең шаһиты булдык. Чарага шулай ук Актүбәгә төрле мастер-класслар үткәргә килгән Казан кунаклары да катнашты. Әлбәттә, алар мәктәп эшеннән бик канәгать калдылар. Без бик төрле төбәкләрдә йөрибез һәм инде әйтергә кирәк, менә шундый милли дәресләр булу ул сирәк күренеш. Менә бу бик күркәм. Нәтиҗәләрендә балалар татарча аңлыйлар, татарча җавап бирәләр, сөйләшәләр. Ой, бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен андый дәрескә. Мин сокланып карап тордым бу балаларга. Татар телен шулай саклап калганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Җәмил, нинди татар милли ризыкларын беләсез? Ризыкларны да беләсез? Шәкшәк, бик тәмле. Бәлеш, кыстыбый. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Мәктәп укучылары туган тел буенча халыкара конкурсларда һәм олимпиадаларда яхшы нәтиҗәләр күрсәтәләр. Үзәгемездәге татар якшәмбе мәктәбе Гайнан Курмашевның исемен йөртә. Минем өчен Гайнан Курмашев бик кеше, чөнки ул татар телен, мәдәниятен күрсәткән кеше, күтәргән кеше дип әйтергә дә була. Ушында укыткан, белем алган һәм әти-әниләрнең күрсәткән белемнәреннән 10нчы халыкара олимпиадасында гран-при алдым. Һәм хәзерге минем максат Гайнан Курмашев кебек татар телен, мәдәниятен хәзерге татар яшьләренә күрсәтергә һәм милләттәшләргә күрсәтеп күтәрергә. Без дә мәктәпкә аның эшенең төп максатын туган телне саклауны, ә укучыларга уңышлы уку һәм яңа казанышларга ирешүләрен телибез. Әдиләт Хубатова, Бауыржан Качаканов, Татарлар, Актүбә шәһәре, Казахстан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә чит мөхиттә туган телне ничек сакларга? Чиләбедән Хафизовлар гаиләсе мисалында. Онытыгыз урыс телен. Кайтып керәсезме, ишек ябыламы? Сез өйдәсез. Сөйләшегез, рәхәтләнеп татар телендә. Ульяновскида Борис Тарханов исемендәге татар үзешчән театрларының төбәк-ара фестивале. Менә синең каршыңда сәлек кебек торалар. Я нишләтәсең инде безне? 21 февраль халыкара туган тел көне милләтебез нигезе булган, тарихыбыз белән тыгыз бәйләнгән ана телебез турында тагын бер тапкыр сөйләргә сәбәп. Татар теленең киләчәге бүген үзен татар дип санаган һәр кемнең җаваплылыгында. Чит мөхиттә, шәһәр шартларында туып үскән, ана теле укытылмаган мәктәпләрдә белем алган балаларда туган телне саклау мөмкин түгел дигән фикер бар. Моңа җавап итеп, Чиләбедән Хафизовлар гаиләсе үрнәге. Тулырак киләсе видеоязмада. Сер түгел, Чиләбе өлкәсендә татар телен камил белгән сөйләшкән ватандашлар бик аз. Сүз нәкъ менә шул җирлектә туып үскәннәр турында бара. Чиләбедәге бер чарада без татар җырларын башкаручы Әлфия Хафизова белән таныштык. Җырчы татар телен яхшы белү белән безнең игътибарны җәлеп итте. Әлфия Татарстаннан да, Башкортстаннан да түгел, башлыча бу республикалардан чыккан кешеләр генә монда туган телләрендә яхшы сөйләшәләр. Әлфия Чиләбедә туып үскән. Туган телемне белүем әти-әниемнән диде ул. Һәм без бу гаилә белән якыннанрак танышырга булдык. Мәскүрә һәм Миңнулла Хафизовларның фатирына килеп керү белән үзеңне Курчак күргәзмәсендә кебек хис итәсең. Ял бүлмәсе милли костюмнардагы курчаклар белән тулы. Бу йорт хуҗабикәсенең 25 еллык шөгыле. Мин әле беренче класста укымый идем. Әтием миңа теге машина салып катып бирде. Зингер, башмак сатып. Әнием белән үпкәләшеп талдылар. И шуннан әтием мин әйтә, мин бит тегә белмим. Ә ул әйтә, кызым, хатын кыз, белмим дигән сүзне әйтергә тиеш түгел. Синең тормышыңда ул бик кирәк булыр. Мин шуннан мин тегә башладым инде. Мәскүрә апа Башкортстанның Мишкә районы Татарбай авылында туып үскән. Бәләки чагымда Курчак булмагач, авыр елларны тудым бит. Зур гаилә иде. Курчак турында мин уйлап та карый алмасым ул заманнарны. Мин инде үземнең күңелемә салып куйдым. Үссәм мин әйтәм, мин Курчаклар тигәрмен. Мин кызларыма
Үзем тигәрмен күлмәкләрне дип әйтә торган идем. Сеңлесе Нурия белән әниләре теккән күлмәкләрне киеп үскән Әлфия хәзердә сәхнәдә әнисе куллары белән тегелгән милли киемдә чыгыш ясый. Сәхнә костюмын кайдан алырга дигән сорау бер кайчан да булмады. Бу яктан да бик бәхетлемен ди ул. Барысы да немешләр үз кулы белән колфа күрәсезме? Ничек ул менә таштан матур итеп тырышып эшләгән. Камзолы да шигелгән үз кулы белән. Мәктәпләрдә ана теле укытылмый торган чит мөхиттә туган телне саклау мөмкин түгел дигән стереотип саклана. Ә Хафизовлар үз балаларын саф татарча сөйләшергә ничек өйрәт алдылар соң? Ул үзеңнең милләтеңне яратудан, үзеңнең халкыңны сөюдән, без балаларны татарга, татар моңына, татарның культурасына өйрәтеп үстердек. Әтиәнемнең дуслары гел татарча сөйләшә иде. Менә бәйрәмнәрдә җыялар бит инде сабан туйда. Бездә менә аларны ишетеп инде, күреп, өйрәнеп, әйбит. Шул нидә үстек инде. Аллага шөкер. Балалар өчен туган телне һәм мәдәниятне саклауда үрнәк Хафизовлар. Гаилә башлыгы Миңнулла Юсуф улы баян уйнаган, Мәскүрә апа җырлаган. Шараларга еш кына балаларын да җәлеп иткәннәр һәм шигырь яки җыр булсынмы, алар тик татар телендә генә чыгыш ясаганнар. Минем кызым әле 4 яшье, дворисында зур концерт бара, чыгып, елка турында сөйләп приз алды, татарча. Бер хатын килде, сез авылдан килдегезме ди. Мен әйтәм, юк, шәһәрдә торабыз, шундый шоколад тоттырды. Мәскүрә апа әйтүенчә, ул ире белән балаларны милли рухта тәрбияләү өчен барлык мөмкинлекләрне кулланган. Безнең акчада булыр, син түрки балаларны кара дип әйтә торган иде. Мин өйдә балаларны карадым, Башкириядан кайтканым, Алиф алдым инде, күрсәм кибеттә Алиф саталар алып кайттым да, шуны әйтәм кызлар, алар әле бәләкәйләр, әйдәгез әле бергә укыйк. Әгел татар китаплары укый иде әни безгә, ятыр алдыннан татар әкиятләре сөйли иде. Шуңа күрә менә конга сиңгән инде. Конга сиңгән. Мин бик рәхмәтлемен әтиәниме, но иң беренчедән инде әти бик ни булды инде. Онытыгыз урыс телен. Кайтып керәсезме, ишек ябыламы? Сез өйдәсез. Сөйләшегез, рәхәтләнеп татар телендә. Дуслар белән урысча сөйләшеп, өйгә кайткач саф татар телендә сөйләшә идек. Татарча гына. Әйтәләр, менә татарча гына сөйләсә, бала урысча белми, укый алмый дип. Дөрес түгел. Ул рус телен һәр вакыт бишлек алып барды. Бергә шулай итеп яшәгәнгә генә менә шул хәл килеп чыга. Балаларының туган телдә аралашуы үз халкыңа эчкерсез мәхәббәт һәм тугрылык билгесе дип саныйлар Хафизовлар. 50 ел бергә яшәп, 3 бала үстергәннәр. Аларның һәрберсе тормышта үз урынын тапкан. Туган телләрен беләләр. Балалары әти-әниләренә моның өчен дә бик рәхмәтле. Чиләбедән Гөлдар Хафизова, Алексей Абашин, Денис Малинцев, татарлар. Бу көннәрдә Ульяновский шәһәрендә Татарстанның атказанган артисты, борынгы Сөмбер шәһәрендә туып үскән Барый Тарханов исемендәге татар үзешчән театрларының төбәгара фестивале бара. Узган елларда анда өлкәнең авыл районнарындагы коллективлар гына катнашкан булса, быел әлеге чарада Татарстанның Апас, Буа, Менделеевский, Яшел Үзән районнары һәм Чувашстанның татар авылларындагы сәхнә усталары да үз спектакльләрен сөмберлеләргә тәкъдим итә. Фестивальнең барышы һәм анда катнашучы үзешчән артистлар турында Ульяновскийдан безнең үз хәбәрчебез Рамис Сафин хәбәр итә. Яңа ел бәйрәмнәреннән соң март айына чаклы дәвам итүче әлеге фестивальне театр сөюче сөмберләр һәр елны көтеп ала. Һәр шимбә якшәмбе көннәрендә өлкә татар мәдәният үзәгенең тамаша залы һәр чак тулы була. Без берәүдә каласыбыз килми, ял көннәрендә дә бик эш көттем инде. Менә киләләр ыныклар да. Номер бүген спектакльгә менә пьесаны без килдек, бер качан да калдырасыбыз килми, гел йөрисебез килә. Бүген без Иделәр районыннан килдек. Бик рәхәтләнеп карап утырдык. Быелгы фестивальне татар мәдәният үзәгенең халык театры ачып җибәрде. Ачылу тантанасына Барый Тархановның үзен дә чакырганнар. Аның ролен авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты Фаил Мөдәрисов башкара. Мин театр өчен туганмын. Бала чактан ук театрны яраттым.
Сәхнәгә тартылдым. Өлкәнең татар мәдәният үзәге шәһәрдә татарча белүче яшьләр аз дип тормаган. Булганнарын туплап, махсус алар өчен Аждаһаның иләнүе дигән кышкы тамашаны сәхнәгә куйган. Менә кызыма киямсез. Карагыз әле бит нинди матур, нинди шибә. Булган бөтенләй үзем суйган да куйган. Менә шушы пьесадагы һәрбер рольне безнең яшьләр оешмасында йөргән балалар уйнады. Алар рольгә кереп, рольне гына башкармадылар, татарча дөрес итеп, матур итеп, аңлап, чытырдатып сөйләделәр. Шәһәрнең Киндиевка мәдәният сарае каршында эшләүче Нур татар халык театры быел Семберләргә Фуат Садриевның Җәмиләнең җилләнүе дигән комедиясен тәкъдим итә. Әлеге коллектив шәһәрдә, өлкәдә узучы театр бәйгеләрендә генә түгел, ел сайын Казанда бөтен Россия Идел йорт конкурсында да катнашып призлы урыннарны ала. Без өйләнешәбез, авылдан чыгып китәбез. Хәзер үк әйберләр кирәк. Нәрсә телисең, һәммәсен ал. Дивана, синнәрсә, аларга йөреп күсән, бөтен йортны киеп чыгып китер. Менә шыштыма әйбер. Нур театрының җитәкчесе Җәмилә Мифтахова коллектив оешкан көннән бирле беренче чиратта репертуарны җентекләп сайлауга зур игътибар бирә. Без артистларның халкына туры китереп сайлыйбыз спектакльне. Аннан соң кеше санына карап инде әлбәттә бергә җыелып укыйбыз. Узган еллардан аермалы буларак быел фестивальдә Татарстан районнарыннан берничә үзешчән театр катнаша. Апас районыннан гына да 2 коллектив чыгыш ясый. Беренчесе районның Урта Балтай авылыннан. Алар Семберләргә Туфан Миңнуллинның 6 кызга бер кияү әсәрен алып килгән. Менә синең каршыңда сәлек кебек торалар. Нишләтәсең инде безне? Ай, берсе. Кызлар, нишләтәбез бу карты үзне? Урта Балтайда беренче театр коллективы узган гасырның 60-нчы елларында угыйша. Балтай бит инде ул элегелектән сәнгатькә гашыйк бит инде. Бездә һәр вакыт бит инде сәхнәдән театрлар төшеп тормады. Классик язучыларның әсәрләрен шундый матур итеп куялар инде. Менә минем үземнең апам да уйнады бит инде спектакльләр һаман инде катнаша иде. Гомер буе колхозда баш бухгалтер булып эшләгән Рифкат Хабибуллин спектакльдәге бухгалтер Рахметулла ролен башкару бик җиңел бирелде ди. Экономист бухгалтер булып колхозда эшләгәнлектән миңа бу якын менә мондагы тема, бухгалтерия. Мин шуннан да бер үзем менә ир-егет минем куласында унлап хатын-кыз ала барсы да инде минем белән аңлашып эшләгәннәр. Монда миңа бернинди яңалык юк. Бер гасырлык тарихы булган Апас халык театры әлге фестивальдә ел сайын катнашып килә. Быел алар Әмир Камалиевның борын заманда комедиясен күрсәтә. Балаларга, яшьләргә охшарлык, аларга туры килерлек спектакль булсын дип, үзебезнең Апас районында Шыгай авылында туып үскән драматургыбыз Аманулланың борын заманда дип исемләнгән шушындый музыкаль комедиясын сайладык. Ая куйдым безнең кешене. Ник кайтармыйсың аны? Юк, бездә сезнең кешегез юк. Син алдыйсың, шалмый мин сиңа. Акмангай бер кашанда алдашмый дип әйтте бит инде. Алай була алмый. Син безнең кешене кайтарырга тиешсең. Оештыручылар белдергәнчә, фестивальдә катнашырга теләүче коллективлар ел сайын арта бара. Аларның саны гына түгел, географиясе дә зур. Быел анда Ульян селкәсе театрлары белән бергә Татарстанның Апас, Буа, Менделеев, Яшел Үзән районнарында чыгыш ясаячак. Төбәк ара театр фестивале 27 мартта Халыкара театр көнендә тәмамланачак. Ульян селкәсеннән Рамисафин, Әхмәт Мидарисов, Татарлар. Тапшыруыбызны Ләбиб Лерон шигыреннән өзек белән төгәллибез. Матур халкым минем, батыр халкым, хәтәр чагы булган татарым. Утка кердең, утта янмадың син. Суга кердең, суда батмадың. Исән сау булык милләттәшләр, күрешергә язсын.